Birgelip taklit şuşulanlıkta. Sen zamana kanikular ülkeni, yanayı eğleniriz, kutlayıp birganda uzamaydılar. Я всех поздравляю с Новым годом! Ознакомься! Мы молодцы, мы самые лучшие! Год был непростой, был напряженный, но несмотря на все трудности мы прошли вместе. И сегодня здесь находимся на площади. Встречаем Новый год! Спасибо 2020 году! По многим показателям и в этом году наш район является лидером. Это и спорт, это и культура, это и сельское хозяйство, образование. Мыкаева! Здесь самые лучшие люди, самые лучшие, самые трудолюбивые люди живут в Азнакаево. Шулайма Азнакайлар! Biz her vakit alda bulurga tiyiş, her vakit birinci bulurga tiyiş. Biz birge bulurga tiyiş, Aznakaylılar. Rahmet sizge, hürmetli Aznakaylılar. Всех с праздником, с Новым годом! С новым счастьем! Азнакаева, яңа ел белән барыбызга да бәхет, шатлык, муллык телим барыбызга да. Исән сау гына яңа елларны уздырырга, матур итеп эшләргә язсын. С Новым годом, Азнакай! Ура! Ура! Яңа ел белән! Азнакай! Вот он, новогодний праздничный салют, друзья! Встречаем новый 2021 год! Яңа ел салюты, дуслар! Яңа ел белән сезне! Марсельлезлер Вашайдуиннан Яңа ел салюты! Әйдәгезәле җылы алкышлар белән бушы Яңа ел салютын каршылыйбызлар. Азнакаебызга күрә бирәсен, матурлык булсын. Безнең үз яңа елыбызда һәр вакыт сәламәтлек, саулык, исәнлек, байлык безнең янәшә бездә булсын. Туганнарыбыз, дусларыбыз һәрчак бергә булыйк. Бердәм булыйк, матур яшик. Азнакай яңа ел белән, яңа 2021 ел белән. Исән сау